Хайырлы кеш, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Бер көн елны туйдыра, туган як барсында уздыра, хәерле сәгатьтә икенче. Батырлар даны мәңгелек, ветераннар безнең горурлык. Район җитәкчелеге ветераннарны котлады. Һәр бала үз бәхете белә туа. Бала тапкан әниләрнең кесәсе акча белә тула. Туучылар санын үстерүгә Агромастер җәмгыяте ярдәм күрсәтә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгы быел. Россиядә игълан ителгән халыклар бердәмлеге һәм Татарстанда игълан ителгән хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы еллык кысаларында уза. Бөек җиңүнең 81-нче язын каршы алырга санаулы гына көннәр калып килә. Шул уңайдан һәр җирдә 9 май җиңү көненә әзерлек чаралары бара. 9 май бөтен илнең яраткан бәйрәме. Ул һәр җирдә, һәр йортта югары дәрәҗәдә билгеләп үтелә. Мәктәп укучылары, балалар бакчаларына йөрүче әниләр көндә иртән маршировкага чыга, җыр биюләрне кабатлый. 9 май бәйрәмен зурлар гына түгел, балалар бакчасында тәрбияләнүче балалар да көтеп ала. Бу бәйрәмгә инде без үзебезнең бакчада төрле мероприятиялар үткәрәбез, әңгәмәләр уздырабыз. Үзәктә үтүче зур чарага да балалар бик теләп әзерләнәләр. Бу көнне без балалар белән маршировать итеп парадта катнашабыз. Безнең елда инде шушы вакытта погода бездә әйбәтләнә, шундый рәхәт. Һәм инде ел саен безнең балалар бакчалары, мәктәп укучылары шушы центрга чыгып маршировать итәләр. Һәм бездә инде үз чиратыбызда Мизгел яшьләр үзәге белгечләре Георгиевская лента акциясенә чыгабыз һәм һәр кешегә инде шушы матур лентаны тапшырабыз. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгы 9 майга әзерлек безнең җирлектә инде күптән башланды. Ел башыннан барлык учреждениеларда хәтер чаралары үткәрелә. Мәктәпләрдә традицион кыйммәтләрне саклауга багышланган чаралар оештырыла. Минем ике бабам да сугышта катнашып, Бөек Ватан сугышыннан исән-сау кайттылар. Алар озак яшәделәр. Алар сугышта катнашкач, без бүгенге көндә матур рәхәт яшибез. Бездә тыныч, менә Мөслим территориясендә шундый рух, матурлык, тынычлык, матур музыка яңгырый, күңелләрне күтәрелә. Тарихи әһәмияткә ия шәхесләрне һәм вакыйгаларны мәңгеләштерү уңаеннан ясалган урыннар да буш тормый. Мөслим йөрәге скверында урнашкан Батырлар даны мәңгелек фотостенды янында райондашларыбыз да, Мөслимгә кайткан кунаклар да истәлеккә фотога төшәләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бөек җиңү көне бездән ераклашкан саен, әлеге сугышның бар авырлыгын күргән, үз җилкәләрендә күтәргән өлкәннәребезнең саны да сирәгәя бара. Районыбызда бүген тыл ветераннары һәм сугыш чоры балалары яши. Бөек җиңүнең 81 еллыгы якынлашкан көннәрдә алар котлаулар кабул итәләр, укучылар белән очрашалар, җитәкчелек тарафыннан күчтәнәчләр алалар. Район башлыгы Альберт Хожин Рушшуган һәм Михайловка авылында яшәүче тыл ветераннары белән очрашты. Рушшуган авылында яшәүче Антонида Костинага быел 95 яшь тула. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 11 яшь була. Үзенең әтисез, ачлыкта, авыр чорда үткән балачагын күз яшьләрсез генә искә ала алмый тыл ветераны. За Шавелем ездили на тележке. За Шавелем? Да. Ели его. Да. Это хорошо, что тогда была такая трава. Да. А вот сейчас есть и нечего. А мы на тележке вот такие мешки накладем, и мать немножко там чуть-чуть варит ее и ели зеленую такую. Сугыштан соң авыр елларда да туган колхозында хезмәт итә ул. Терлекчелек тармагында хезмәт куя, күп еллар сыер савучы булып эшли. Подоили коров, скажут, вот сюда с вилами до обеда еще немножко. Мы даже слова не говорим. Вот пошли, в обед опять подоили, уже после обеда отдых. Вот и все. И работали всегда. Район башлыгы тыл ветеранына ил һәм республика җитәкчелегенең котлауларын җиткерде. Күчтәнәчләр тапшырды. Этот праздник дорог всех гражданам нашей страны. В каждом доме, в каждой семье всегда будут гордиться подвигом поколения победителей. Тех, кто мужественно сражался на фронтах Великой Отечественной войны. Держал бессменную трудовую вахту, не щадя себя
поднимал города и села из руин. Вы выстояли, сохранили веру и достоинство, сберегли нашу любимую родину. Михайлов колонда гомер итүче тыл ветераны Роза Гайсина декабрь айында 100 яшын тутырачак. Яшы алып булуга карамастан бүген дә 5 вакыт намазын укып, кәҗә асрап яши ул. Келгән һәр кунагын тәмле ризыклар белән кунак итә. 13 yaşta ben soğuş başlandı bir. Вот так. Videmsini bitirdim May ayında. İyinde orada soğuş başlandı. Buna şundan beri çabalıydı. Allah'a şükür. Yaptık. Baştan barnasa da öttü. Aşağıdan deyip sırav yok. İşke kuvalar. Abi de teline çoklap kaldırga cay yok indi. Роза Гайсинаны бик җиңү белән Михайлов Курта белем бир мәктәбе укучылары тәбрикләп шигырь юллары җыр бүләк иттеләр. Район башлыгы Альберт Хуҗин Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннехановның бәйрәм тәбрикләвен һәм күчтәнәчләрен тапшырды. И они с утра до вечера работали. Представляете, все мужчины были на фронте, которые из села в селе, так ведь, то есть ни одного, парни, мужчины, дедушки, все ушли, они запрягали этих быков, коров. Тормыш юлында күп югалтулар күрсә дә сынмаган, бирешмәгән Роза апа. Һаман да көр күңелле булып, ил көннәргә тынычлык теләп гомер итә. Илебез бөек җиңүнең 81 еллыгын каршы алырга әзерләнә. Без һәр кайсыбыз бу көннәрдә җиребездә тынычлык булуын, сугыш утларының тынуын телибез. Бүгенге көндә ил шикләрен саклаучы егетләребез дә исән-сау һәм җиңү белән туган йортларына, гаиләләре янына тизрәк әйләнеп кайтсын иде. Җиребездә һәр вакыт тынычлык булсын. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Мөслим авылында гомер итүче Роза Сәйетгали кызы Гатина сугыш чоры баласы, тумышы белән Мәлләтамак авылы кызы. Җиңү бәйрәмен елда дулкынланып, сөенеп каршы ала ул. 5 балалы гаиләдә Роза иң өлкәне була, әни сеңелләрен карауда тулысынча кызчыкның кечкенә иңнәренә төшә. Ул вакытта күршеләр курчаклы, ниле уйнаганда инде миңа алар белән уйнарга туры килде. Курчак белән уйларга миңа вакыт тимәде. Әнкәй моны ясап китәдер иде, шуны имезлеккә салып, ашатышы инде. Аның инде жартысы минем авызда калгандыр билгеле. Аны бүтән җылтыр җир юк, авызга карап, кабып җылтабыз да имезлеккә салып бирәдер инде. Менә шулай итеп яшәдек, ул вакытлар шундый заманы. Сугыштан соңгы авыр еллар булса да Роза белемгә тартыла, мәктәптә иң яхшы укучыларның берсе була. 7нче сыйныфтан соң укуын Мөслим урта мәктәбендә дәвам итә. Мәктәптә укыган чорда ук Роза апаны ындыр табагына үлчәүче итеп эшкә чакыралар. Райком партиясында 7 ел статист, лаеклы ялга чыкканчы 28 ел дәвамында Мөслим хуҗалык-ара төзелеш оешмасында кассир, бухгалтер булып эшли. Авылда 7 класс бетергәч, Мөслим урта мәктәбенә 8нче класска 10 ел укырга дип төшкән идек, аны 11гә әйләндерделәр. Шулай итеп 4 ел буе жүреп укыдым. Ул вакытта машиналар юк, җәяү. Иртән әнкәй пешергән 2 телем ипине кара каршы жагып, май булса ортасына салып, булмаса шул килеш мәктәпкә китәбез. Сәгать 2:00-3:00-ләрдә авылга кайтабыз. Шуның өчен шул 2 телем ипи җитәдер иде. Тормыш иптәше Флюм белән алар 3 балага гомер бүләк итәләр. 7 онык, 1 оныкчыкның яраткан әбисе бүген Роза апа. Они когда рахат, любое время кайтканда встречает, провожает. Рахат они кырында. Шулай ук узак гомер. Хәзер началлап алды тирилсен инде. Шул теләкләр. 18 ел элек килен булып төшкән идем шушы йортка. Тагында күп еллар бергәләшеп әни белән гомер итәргә язсын. Кайткан сайын бәлешләр кыймаклар белән каршы ала, тәмле ашларын ашата. Киң күңелле һәм бик мудр әни. Бу арада сәламәтлеге какшап хастаханәдә ятып чыккан Роза апа. Янымнан 1 минутка да китми кызым Сирена карады. Балаларның яратуы савыгып аякка басарга ярдәм итте. Аллаһым алдагы көннәремдә якты һәм имин итсен иде. Сугыш афәтләреннән ил көннәр тынычлансын берүк ди Роза Гатина. Инде Аллаһ Тәгалә кәймә мең шөкер. Гел миңа яхшы кешеләр генә очрап торды. Ата-аналарым, балаларым, туганнарым, күршеләрем бар да яхшы булдылар. Бер начар кешегә дә очрамадым дип әйтәләм. Аллаһка шөкер. Инде калган гомерне дә булганына шөкер итеп, киләсенә өмет итеп
куанып яшәргә язса иде. Калган кешеләргә дә барсына да исәнлек саулыклар биреп, эшләрендә исән сау эшләп, куанып яшәргә язсын дигән теләктә йөрим. Роза апа кул эшләре белән дә яратып шөгыльләнә. Күз явын алырлык бәйләмнәре кечкенә келәмнәр булып, урын җир өслекләре, йомшак кәнәфиләрдә урын алган. Башны даими эшләтеп торырга кирәк дип, Роза апа яратып кроссвордларда чишә. Без 86 елдан бирле Роза апа белән таныштат утырабыз. Күрше өчен рәхәт, рәхмәт аңа. Ярдәмчел. Киңәшләрне сорарга күршем әйбәт. Силәдәне. Шул без узак еллар инде бергә. Бер-беребезгә ярдәм итешергә тырышабыз. Роза апаны күпләр ак яулыклы обыстай буларак белә. Дини йолаларны башкарганда, Коръән ашларында Роза апаның урыны һәр вакыт өстәл түрендә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кояш көннән көн ныграк кыздыра, яз кояшы тереклекне иркәләп, назлап йокыдан уята. Басу кырларга да җан керә. Районыбыз хуҗалыкларында күп еллык үләннәрне һәм көзге культураларны тырмалау, тукландыру төгәлләнеп бетте. Күп кенә хуҗалыклар язгы чәчүне башлады. Тиздән басулар тракторлар гөрелтесенә күмелер. Туганьяк агрофермасы да язгы чәчүгә оешкан төстә кирип китте. Быел агроферма барлыгы 8600 гектарда чәчү эшләре башкарачак. Уҗым культуралары агроферма майданнарының 3000 гектарын биләячәк. Мөслим районда уҗымнар 1840 гектарда үстереләчәк. Бүгенге көнгә 2000 гектар майданны чәчеп битердек. Язгы будайны тагын инде алда әле 3000-гә якын гектар чәчәсе бар. Аннан тыш инде бүген тагын керешәбез техник культураларны чәчәргә, кымбагышны чәчә башлыйбыз, рапсны чәчә башлыйбыз. Параллель тагын чәчү әле менә киндер культурасын чәчүне алып барабыз. Бүгенге көнгә инде киндерне тоже почти 40% чәчтек, но әле алда тагын чәчәсе майданнар бар. Яз үзенчәлекле. Агрофирма уңганнары 29 апрельдә чәчү йоласын башкарып, Аллаһка тапшырып эшне башлап җибәрде. Тәэсир итүче матдәдә исәпләгәндә һәр гектарга 97 килограмм ашлама туплап өлгергәннәр. Уҗым тукландыруның 2 каты белән дә куллары шишелгән. Техникалары да елдан ел яңарып һәм өстәлеп тора. 6-нчы сезонга кердем багын, ел белмим инде хәзер хәтерләмдем. Уңышны инде Аллаһ Тәгалә насыйп итә шулай. Ашатулар әйбәт. Техникалар төзек. Эшлибез, җитешәбез. Һәрбер көннең кадерен белеп яшәргә язсын. Алла бирсә исән имеңне чәчеп чыгарга. Ходай Тәгалә инде погодаларны матур бирсә, эшләр булай нормаль бара. Дарлар түгел. Ашаталар. Трактористлар да әйбәт, гектар эшләргә тырышалар. Вакытны әрәм итмиләр. Ходай Тәгаләдән тора бит, погода ничек була. Шушы көннәрдә агрофирмага Amazon сыйык ашлама кертү җайланмасы да кайткан. Безнең инде оешканча вакытында орлык алып килнә, ашламалар вакытында һәм инде трактористларга ягулык майлар вакытында алып килнә. Ашау инде тоже вакытында обед һәм ужинны ашатып торабыз. Механизаторлар канәгать, пешекчәләребез тәмле пешерә. Агрофирманың әлеге басуларында язгы бодайның 7 төрле сорты үстереләчәк. 286 гектарлы басуда эшнең тынып тормаган чагы. Һәрбер эшче үзенә билгеләнгән участокта җаваплылык тоеп үз вазифасын башкара. Механизаторларны, кыр эшчеләрен тукландыруда да өзеклекләр юк. Көненә 3 мәртәбә басуга җылы аш китерелә. Айдар абый Дәүләтшин ризыкны салып биргәндә җыр теле белән күңелләрен күрергә дә җитешә. Барда яхшы. Погода шартлары да менә күреп торабыз. Безгә бирә инде Аллаһ Тәгалә шундый матур көннәрне бирде. Шуңа моның инде көнен төнгә ялгап, 2 смена белән җегетләр белән кулга-кул тотышып, матур гына иттереп эшне алып барабыз. Агрофирма җитәкчелеге быел яңа төр культура буларак агрофирма басуларында фацелия һәм люцерна чәчәргә планлаштыра. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты белән берлектә язгы бодайның яңа сортын чыгару өстендә дә эш дәвам итә. Икмәк табыннарга барып җитсен өчен озын юл үтә. Әлеге юлның һәр участогы тырыш хезмәт белән бәяләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 2026 елдан Россиядә туучыларның санын үсешкә үзгәртү максатында эш бирүчеләргә, хезмәткәрләренә бала тапкан өчен 1 миллион сумга кадәр корпоратив ярдәм түләргә мөмкинлек бирүче карар кабул ителгән иде.
Мөслим районы да әлеге яңалыктан читтә калмады. Район башлыгы Альберт Хожин тәкъдиме белән агрофермалар, агромастер җитештерү компаниясе, кайбер фермер хуҗалыклары һәм оешмалар төрле күләмдәге финанс ярдәмнәре күрсәтергә теләк белдерде. Шушы көннәрдә агромастер компаниясе үзләрендә эшләүче Ринас Фәйрушинга икенче уллары туңаеннан финанс ярдәме тапшырды. Ринас һәм Найла Фәйрушиннар гаиләсендә Рүзәл дөньяга беренче авазын салды. Тантаналы чарада компанияның генераль директоры Илгиз Исламов 500 мең сумлык сертификат, 100 мең сум күләмендә акча һәм истәлекле бүләк тапшырды. Район башлыгы Альберт Хужин да яшь гаиләне тәбрикләп котлау сүзләрен җиткерде. Фәйрушиннар гаиләсенә район башлыгының рәхмәт хатын, Тамчы йөзү бассейны һәм спорт комплекска еллык сертификатлар, балалар кибетенә 5 мең сумлык сертификат бирде. Кемдер уйланып китер, икенче балада кирәк дип, өченче балада, бишенче балада алып кайтыгыз. Без бик шатланып кабул итәбез шулай бит инде. Безгә хәзер һәрбер бала бүген кадерле, һәрбер әтияни кадерле. Наилә һәм Ринас Фәйрушиннар күрсәтелгән ярдәмнәр һәм гаиләләренә ихтирам өчен рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Үзләренең шатлыклары белән уртаклаштылар. Любой вакытта балага кирәк инде ул. Шуны безгә кирәк түгел инде ул. Шуңа күрә Илгизә кичкә бик зур рәхмәт һәм шулай да Альберт Робертичка тоже бик зур рәхмәт. Гаиләдә балалар туу һәркем өчен зур сөенеч. Үзен хезмәт кылган оешма тарафыннан яклау һәм хуплау булганда әлеге шатлык тагын да арта. Районыбызда сабыйлар алып кайтучы гаиләләр күп булсын. Һәр яшь гаилә сабыйлар сөю шатлыгына күмелеп яшәсен иде. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада җирлегебездә иминлек кайышы операциясе үтте. Профилактик чара барышында транспортта иминлек кайышын кулланмаган, балаларын махсус утыргычтан башка йөрткән 8 райондашыбызга административ беркетмә төзелде. Тулырак алдагы репортажда. Административ беркетмә төзелгән һәр шоферга 1500 сум күләмендә штраф билгеләнсә дә, руль артындагы кеше бер кайыш электригә гадәтләнмәсә электерми. Транспорт дисциплинасы үзәкләре тикшерүләре буенча иминлек кайышларын куллану юл транспорт һәлакәтләрендә исән калу мөмкинлеген 5 тапкыр арттыра. Операция вакытында без бүтән үткән машиналарны тотабыз. Чисти воздухка тикшерәбез, өздереп карыйбыз. Шуңа профилактика үткәрәбез инде. Юлларда алар исән иминүсендәр, юл кагыйдәләрен төгәл үтәсендәр иде. Күбрәк иминлек кайышын эләктермиләр инде. Иминлек кайышын аннары барлыгында поворттан бесендәр менә күпчелеге поворттан бирелеп тормый. Һәм светофорларны тотып тормыйлар менә. Ошагала кояшыга торганнар инде менә светофор буенча гына без ел башыннан барлыгы 15 протокол төзек, беркетмә төзек менә машина йөртүчеләргә. Иминлек кайышын чит илдә иминлек өчен эләктерсәләр, бездә полиция хезмәткәрләреннән куркып штрафтан шүрләп эләктерәләр. Ел башыннан иминлек кайышына бәйле 200дән артык административ беркетмә төзелгән. Юл кагыйдәләрен бозмас өчен генә эләктермибез ремннәрне, һәрберебезне кадерлеләребез, туганнарыбыз, балаларыбыз көтә иде. Шуңа күрә дә юлга чыккан вакытта иң беренче утыру белән шушы ремннәрне эләктерергә кирәк. Үзебезне сакларга кирәк. Юлларда һәркем исән имин йөрсен. Ерак юлларга чыкканнар сәламәт килеш, исән имин килеш әйләнеп кайтсыннар. Республика буенча автобус операциясы үткәрелде. Әлеге вакыт аралыгында Мөслим районында да рейдлар оештырылды. Мөслим районында барлыгы 21 автобус исәпләнә. Шуның 18-е мәктәп укучыларын йөртә. Рейд барышында транспортлары төзек булмаган 4 автобус шоферына административ беркетмәләр төзелгән. ДАИ инспекторлары район юлларында йөрүче барлык автобусларны да тикшереп бетерде. Бу беренче чиратта пассажирларның иминлеге хакына эшләнә. Алдагы атнада Мөслимдә җәяүле һәм тонировка профилактик чараларына старт биреләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгел яшьләр үзәгендә мин милләтемнең киләчәге горурлыгы муниципаль конкурсының район туры узды. Балаларда сөйләмне, мәдәни кыйммәтләрне милли үз аңны үстерү максатларында игълан ителгән смотр конкурста барлыгы 35 бала катнашты. 16 катнашучы финалга чыкты. Балалар бәйгедә үз халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен тәкъдим итте. Катнашучылар кызыклы презентациялар әзерләде һәм үз милләтенең тарихы, гореф-гадәтләре, традицион костюмнары, милли ризыклары турында сөйләде. Бәйгебезнең максаты шул балаларда бердәмлек тәрбияләү һәм инде туган халкына мәхәббәт, аның көнкүреше белән юлаларын тәкъдим итә, күрсәтә белү, алар белән якыннанрак танышу өчен бик кирәк.
Моннан тыш балалар үзләренең осталыкларын да күрсәтте. Кемдер пешерү, кемдер тегү, оригами, яисә милли ризык әзерләү белән шөгыльләнә. Мәктәп укучылары арасында мин милләтемнең киләчәге, горурлыгы җиңүчеләре булып, Мөслим лицейының 2нче сыйныф укучысы Сәйдә Шәмсиева һәм Мөслим лицейының 1нче сыйныф укучысы Кәрим Нәбиев танылды. Без инде күп милләтле гаиләдә яшибез. Бер-беребезне аңлап, хөрмәт итеп, чыннан да бу конкурс бик урынлы, бик кирәк. Халыкларны, дусларны, балаларны берләштерә. Уңышлар булсын, уңышлар булсын. Я приехала из Маригулярова. Я, конечно же, приехала поддержать нашу односельчанку. Она тоже марийка. Этот конкурс, конечно же, очень нужен всем, так как он объединяет народы. Также мы узнаем про какие-то новые нации, показываем свой народ. Әлбәттә инде иң беренчедән бу конкурс балаларыбыз өчен гореф-гадәтләребезне, традицияларыбызны саклап калуда зур ярдәм итүче. Чөнки традицияларыбызны тирәнтен өйрәнәбез, балаларга белем, тәрбия бирәбез. Дөресен әйткәндә, ныклы патриотик тәрбия шушыннан башлана, шушындый конкурслардан башлана дип әйтер идем. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында Иске Карамал авылының Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүче Мәликә Ханнанова, Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасыннан Кәрим Сабирҗанов җиңүчеләр булды. Калган балалар да төрле номинацияларда җиңүчеләр дип табылды. Бәйгене оештыручылар әйтүенчә, төрле милләт вәкилләренең берләшүе һәм дус тату булуы конкурсның төп максаты. Әлеге бәйгегә айдан артык әзерлек барган. Катнашучылар сүзләренчә, бу вакыт эчендә алар үзара дуслашып та өлгергәннәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим урта мәктәбендә яңа һәм илһамландыргыч проектка старт бирелде. Чемпион белән зарядка укучылар өчен гади физик күнегүләр генә түгел, ә чын мотивация, көч һәм җиңү рухы чыганагы. Кем ул чемпион? Ул балаларга нинди үрнәк күрсәтә? Һәм ни өчен бу проект инде бүген үк зур вакыйгага әйләнде? Бу хакта тулырак Гөлназ Җәлилова әзерләгән. Язгы матур көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе укучылары чемпион белән бергә иртәнге зарядка ясый башлады. Чемпионнары да гади чемпион түгел, үзләре белән бер мәктәптә укучы егетләр. Иртәнге зарядка проекты безнең мәктәбебездә ел дәвамында эшләп килде һәм әлеге проектка яңа сулыш кертәсебез килде безнең. Югыйсә инде бер бәләкәй генә элемент кебек, менә зарядка ясаучылар да һәм зарядка ясатучылар тарафыннан да шундый бик җылы кабул ителде. Безнең укучыларыбыз үзебезнең мәктәп арасында үскән апа-абыйлардан үрнәк алып, иртәнге зарядка ясарга өйрәнәләр, физик тәрбия алалар. Иртәнге зарядкалар сериясен ачу хокукы армрестлинг буенча күп тапкырлар призер һәм чемпион 10нчы сыйныф укучысы Раил Хөснетдиновка бирелгән. Раил бүгенге көндә спорт мастерына кандидат, Россия беренчелеге ярышларында катнаша. Шу күнегүләрне мин үземнең спорт залда эшләгәндә итә. Организмның кан йөрүшен итә инде. Йөртүрә. Балалар тыңладылар, бер-ике акырсан сораштылар. Уңышларга ирешер өчен нәрсә кирәк иң беренче? Тырышлык кирәк һәм үзеңнең максатыңны куйра белергә кирәк. Дисциплина да кирәк. Дисциплина да кирәк. Эстафетаны Татарстан беренчелеге чемпионы булган Илтранс Мөслим волейбол командасы әгъзасы 10нчы сыйныф укучысы Исмал Габдуллин дәвам итеп, балалар өчен күңелле һәм динамик разминка үткәргән. Беренче класс булганда мине яни спортка җибәрде. Волейбол буенча шөгыльләнә башладым. И шуннан бирле һаман волейбол уйныйм. Физический развитие бөтен тәнегә кирәк. Аякларга, кулларга, аркаларга бренди куркыныч травма алмаска. Шуңа күрә бәләкәй чактан спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Азат Шәймөхәммәтов бүгенге көннең өр-яңа герое. Орел шәһәрендә армрестлинг буенча узган Россия беренчелегеннән бронза медаль белән кайтты. Азат Идел буе федераль округы һәм Татарстан беренчелеге чемпионы. Армрестлинг буенча беренче взрослый разряд үтәдем. Мин бүген иртән балаларга зарядка ясаттым. Миңа бик ошады. Алар бездән үрнәк алсыннар. Һәм спортта аларның бик зур уңышлар булсын. Чемпион белән зарядка ул гади генә иртәнге күнегү түгел, ә чын спорт, сәламәтлек һәм илһам бәйрәме. Мондый очрашулар балаларга спортның мөмкин, кызыклы һәм бик тәшәп нәрсә икәнен аңларга ярдәм итә. Бик рәхәт булды. Кем белән ясадыгыз бүген зарядка?
Азат абыйгызны. Әйе, ул бик әйбәт зарядка ясата. Иртән зарядка ясарга ятасың соң булай үзең? Әйе, Ә менә бу абыйларыгыз белән ясавы ничек булды соң бу? бик рәхәт, күңелле. Чемпион белән зарядка проекты укучылар өчен файдалы гадәтләр формалаштыру гына түгел, ә көчле рух, бердәмлек һәм үз-үзеңә ышаныч тәрбияләүче әһәмиятле башлангыч та булып тора. Чемпионнар тәрбияләүче мәктәп эшчәнлеге моның ачык мисалы. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Илья Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.